Районыбыз кырларында кыр караплары соңгы покусларын суктыра. Өстөрүлгөн икмекни төкмей чечмей жыйып алык деп тырышуучуларга табигат да хайыр хаклы. Соңгы атнада күннәр кыры тыныч турды, үзлүклүкләрсез иркенләп эшләргә шартлар булды. Урал җәмгыяте урак компаниясын төгәлләү алдында барлык майданнарның планга карата 97%-нда аларның эшләре тамамланган да инде. Тулайым алганда 2003 гектар майданнан җыеп аласы арпа, кара бодай, кышкы бодай, солы, борчак, арыш культуралары агымдагы елда уңышлары белән бик сөендергән. Әйткәндәй, гектар куәте 25 центнердан ким булмаган. Кышкы бодай белән арпа гектарыннан 32 центнер тәшкил иткән. Безнең иҗади төркем җәмгыять җирлегендә булганда биредә хуҗалык уңганнары кырлардан карабодай культурасын җыеп алу белән мәшгуль иде. Иң тәүдә аны Чулпан үзйөрешле һәм МТЗ-12-21 тракторына тагылган ЖВЗ 7 чапкычы белән Рәфис Габбасов һәм Марс Амулагалиевлар тезмәләргә салган булган. Акрос 550 комбайнерында алдынгы механизатор Илнар Әсәдуллин һәм Вилдан Мәхмутов, Акрос 530 комбайнерында Эдуард Фарахов белән Венер Шейхлисламов, Полесиядә Мәүлид Рәхимҗанов суктыру эшен алып барса, КАМАЗ автомашиналарында Тимирсәлих Каримов, Динар Латыпов, Руслан Хабибуллин бункер тулу белән тупланган уңышны җил тизлегендә ындыр табагына ташый иде. Инде бүгенге көнгә 65 гектар майданны биләгән карабодай тулысынча алынып бетеп, 163 тонна уңышы белән сөендергән. Гектар куәте 25 центнер тәшкил итә. Урып җыюшлары белән бер рәттән җәмгыять хезмәткәрләре көзге чәчүне дә алып барып тамамлаган. Киләсе ел уңышы өчен 207 гектарда көзге арыш, 412 гектарда көзге бодайга нигез салынган. Әлеге хезмәтне Агротрон 265 тракторына тагылган Цитан 12000 чәчү комплексы белән Рөстәм Габдуллин башкарган. Җирләрне туңга сөрүдә биредә дәвам итә. Кировицка 739 тракторына тагылган Тайгер МТ катнаш агрегаты белән Рәмиз Габбасов җир эшкәртә. Район урып җыю компаниясына зур әзерлек белән килде һәм аның нәтиҗәсен бүген инде күрергә дә була. Хуҗалыклар авыруларга, бөҗәкләргә каршы эшкәртүне тукландыруны яхшы оештырды. Шул исәптән инде уңыш та үз нәтиҗәсен бирде. Бүгенгә Тулайым урак компаниясының планга карата 94% үтәлеп, келәтләргә 181,537 тонна ашлык кайтарылган. Луиза Шарафутдинова, Илеш, телерадиокомпаниясы.